Ошы жиллер жанны кайырсытты. Шул шакларда янда булмадың. Жылы сұрап хәзер килдең мени. Күзләр җитте жаным, сыңладың. Явызларның сүзе жанны үтте, яклар өчен сүзең булмады. Дәшми генә яннан карап үттең. Авыр чакта бирми кулларың. Ялан аяк бозлы җирдә тордым, жан өшеде, ләкин туңмадым. Күңелемнең якты нуры хаман гел эретә килде бозларын. Тузакларын салып, читен тормыш сынаганда янда булмадың. Жылы сұрап нигә килдең әле? Кирәкмисең инде, сыңладың.